Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатсина, алгатаба койбыр темалар турында. Пандемия аркасында кертелгән шикләүләр йомшара, урчылар саны кимиме? Ялларда статистика ничек үзгәрде? Синоптиклар кисәтте. Һава торышы аркасында чаллы һәм якын тирәдә нинди зыян килгән? Башланган да ташланган 26-нчы комплекста безнең ишегалды проекты буенча төзекләндерү кайчан төгәлләнер? Узган тәүлектә Татарстанда COVID-19 белән зарарлануның 42 яңа очрагы ачыкланган. Республикада коронавирус белән авыру очракларының гомуми саны 4514-кә җитте. Шулда авыручылар саны 7-гә артты. Шулай итеп, 29 июньгә шәһәрдә 719 коронавирус юктыру очрагы исәпләнә. Татарстан Республикасы министрлар кабинеты карарына тиешле үзгәрешләр кертелде. Республикада балалар ял лагерына яңадан эшли башларга рөхсәт ителә. Аерым керү юлы булса һәм майданы 800 квадрат метрдан артмаса, сату объектларда ачылырга мөмкин. Шулай ук барлык балалар һәм спорт майданчыклары да ачылачак. Шулда аттракционнар паркларның эше дә яңартылачак. Шуның белән бергә 29 июньнән 12 июльгә кадәр 65 яшьтән өлкәнрәк затларга яшәү урыны буенча үз изоляциялау режимын катгый үтәү турында туры күрсәтмәдә бар. Яшен һәм көчле җил аяныч нәтиҗәләргә китерде. Ял көннәрендә социаль челтәрләрдә шәһәрлеләр күпләп җимерелгән агачларның, шулай ук ауган төзелеш краннарының фотоларын һәм видеоларын куйды. Шуларның берсе Яңа шәһәрдә, икенчесе Зәп бистәсендә. Тулырак алдагы сюжетта. Җимерелгән гаражлар, төзелеш объектлары, зыян күргән автомобильләр, ватылган үй тәрәзәләре. Булар барысы да шимбә көне һава торышының начарлану нәтиҗәсе. Зәп бистәсендә төзелеш майданында кран авып төшкән. Бәхеткә бәла вакытында бер кеше дә булмый. 17А25 стройка рядом с 17А24 кран упал вон там вот. Икенче кран 34-нчы комплекста гараж кооперативында ишелгән. Нәтиҗәдә шәһәрдәшләрнең дә милкенә зыян килгән. Хәзер әлеге очракларны республика прокуратурасы тикшерә. Надзорное ведомство проверит соблюдение застройщиками требований законодательства при эксплуатации башенных кранов и даст оценку соблюдению ими техники безопасности при ведении строительных работ. Кроме того, будет дана оценка полноте и своевременности принятых строительными компаниями мер по предотвращению чрезвычайных происшествий на объектах с учетом ранее объявленного МЧС штормового предупреждения. При наличии оснований будут приняты меры прокурорского реагирования. Көчле җил коймаларны да, агачларны да аударган. Шәһәр хакимиятендә зыян күргән барлык объектларда оператив рәвештә торгызыла диделәр. Шәһәр мэры электр тапшыру линиясендә агачлар ауды дип тә белдерде. Наил Мәгъдиев җаваплы инстанцияләрне һава торышы китергән зыянны төзү өчен 2 тәүлектән артык вакыт бирде. Лилия Гатсина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. 2 августтан Казаннан Истанбулга һәм Прагага авиарейслар ачылачак, а Россия буенча 35 юнәлештә очарга була. Мәсәлән, 6 июльдән Северный ветер авиакомпаниясе Казан-Калининград маршруты буенча даими рейслар ача, ә 4 июльдән Казан-Геленджикка рейслар ачыла. Бер балалы гаиләләргә яңа автомобильгә ташлама биреләчәк. Премьер-министр Михаил Мишустин тиешле карарга кул куйды. Хәзер автомобиль бәясенең 10%-ны ташлама ким дигәндә бер бала тәрбияләүче гаиләләргә һәм медицина дәүләт оешмалары хезмәткәрләренә биреләчәк. Ирак көнчыгышта яшәүчеләр өчен ташлама күләме 25%-ка кадәр арттырылган. Моннан тыш ташламалы программа буенча кредитка алырга мөмкин булган автомобильнең максималь бәясе 1,5 миллион сумга кадәр арттырылган. Төзүчеләр юк булган. Безгә 26-23 йортта яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Май аенда аларның ишек алдына төзелеш техникасы кергән һәм безнең ишек алды республика программасы кысаларында күптән көтелгән ремонт эшләре башланган. Әмма әлегә кадәр бернинди глобаль үзгәрешләр булмады ди алар. Башка ишек алларында машиналары йөрү өлешен алыштырып, җәяүлеләр юлларын яңартсалар, аларның йортлары территориясендә тротуарлар да эшләнеп бетмәгән. Урынга хәбәрчебез чыкты. 26-23 йортының ишек алдында зур үзгәрешләр көтә. Бирдә парковка урыннары киңәйтелергә һәм тротуарлар барлыкка килергә тиеш. Җирле халык сүзләренә караганда, эшләр май аенда башланган. Айдан артык вакыт узса да, эшчеләр ишек алдында нибары берничә тапкыр гына күренгән. Работают рабочие? Ну, не всегда. Последний раз когда их видели? Ну, в пятницу был один, а больше не было никого.
То есть они нерегулярно приходят? Нет. Анна Сакара бу йортта күп еллар яши, үзе дә 35 ел төзелеш өлкәсендә хезмәт куя. Ул эшчеләрнең графигы катгый булырга тиешлеген аңлый. Йортта яшәүче ханым сүзләренә караганда, аларның ишек алдында 5 кенә кеше эшли. Куелган бурычларның яртысы да эшләнеп бетмәгән. Бу бик күп уңайсызлыклар тудыра. Убрали все. Но с другой стороны, надо же думать, что у нас есть и пожилые люди во дворе, и мамочки с колясками, которые, будем говорить, им и трудно выходить, поэтому дощатому приподнимать и детишкам, то есть где гулять. 26-да 23 йортта яшәүчеләр йорт яны территориясендәге үзгәрешләр беркем белән дә килешмәгәнен ассызыклый. Мондый шикаятьләргә шәһәр мэры җавап бирде. Один подъезд и 15 мнений. И порой эти мнения противоречат друг другу. Но нужно находить, как говорил известный политический деятель, консенсус. По-русски говоря, согласие. Поэтому давайте в этом направлении тоже работать. 26-да 23 йортының ишек алдын төзекләндерү бу елның 3-нче кварталында төгәлләргә планлаштыралар. Җирле халык төзүчеләр ашыгып эшләрне сыйфатсыз башкарыр дип борчыла. Әмма гарантия килешүе нигезендә эшләрне тиешенчә башкарган очракта эшчеләр үз хаталарын төзәтергә тиеш булачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 19 июньнән Татарстан мөселман уку йортлары кабул итү кампаниясын башлап җибәрде. Быелгы төп яңалык укырга керү өчен документларны абитуриентлар дистанцион рәвештә тапшыралар. Мөселман дини белеме алырга теләүчеләр кармагында Татарстанда 8 мәдрәсә, Россия Ислам институты, Казан Ислам университеты, Булгар Ислам академиясе бар. Абитуриентлар һәм аларның әти-әниләре өчен Нәзирәтнең фән һәм мәгариф бүлеге үзегенең Инстаграмында рәсми аккаунтында татар һәм рус телләрендә атнага бер тапкыр җомга көнне очрашулар үткәрелә. Быел республиканың мөселман уку йортлары көндезге бүлеккә 400-дән артык шәкерт кабул итәргә әзер. Кичкә һәм читтән торып уку бүлекләрендә 750 кеше өчен урын каралган. Документлар 14 августка кадәр эш көннәрендә 9-дан 15-кә кадәр кабул ителә. Татарстанда республика яшьләр сәясәте лидерлары арасында социаль ипотека программасы буенча тора калуга гаризалар кабул ителә. Конкурста катнашуга яшьләр сәясәте, мәгариф һәм яшьләрне тәрбияв өлкәсендә хезмәт һәм иҗтимагый ишәнлекне гамәлгә ашыручы 18-дән алып 30 яшькәчә кадәрге кешеләр чакырыла. Конкурска иҗтимагый оешмалар активистлары, студентлар, Татарстанның яшьләр сәясәте, студентлар үз идарәләре һәм иҗади берләшмәләре проектларында катнашучылар кушыла алачак. Шулай ук катнашуга башкарма комитетларның, учрежденияларның, яшүсмерләр клубларының, яшьләр үзәкләренең яшьләр белән эшләү буенча белгечләрен, сәнәгать предприятиеләрендә һәм оешмаларында яшьләр белән эшләү буенча белгечләрне, мәгариф учрежденияләрендәге яшьләр белән эшләү буенча җаваплы кешеләрне һәм 35 яшькә кадәрге яшь галимнәрне чакыралар. Конкурска катнашуның мәҗбүри шарты хәзерге торакларында гаиләнең бер әгъзасына гомуми майдан 18 квадрат метрдан кимрәк булырга тиеш. Гаризаны 31 июльгә кадәр бирергә мөмкин. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Кадетская школа имени Никиты Кайманова приглашает выпускников 9 классов. Телефон для справок 58 31 10. Качественная диагностика и эффективное лечение аденомы, простатита, эректильной дисфункции. Высококвалифицированные урологи. Клиника Урамед. Звоните 49 22 10.